Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының беренче спектакле 1933 елның 6 ноябрендә уйнала. Быел 90 еллык юбилей. Шул уңайдан чаралар үткәрелә. Театр бинасыннан радиода туры эфир, афишалар күргәзмәсе, бүген һәм һәр вакыт дип исемләнгән тантаналы музыкаль кичә. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Без кабызган утлар сүнмәсалар. Бай тарихлы Тинчурин театры һәр вакыт яраткан тамашачысының күңелендәгене чагылдырган. Әлбәттә безнең телебез дә ул әдәби бик бай. Ул матур, зәвыклы тел һәм һичшиксез театр сәнгатенең дә бөтен камиллегенә ул мөмкинлекләр тудыра. Һәм безнең менә шул исәптән Тинчурин театры артистлары да bizning shu familiyaga intilib ishlaylar, qardoshlar xalqimizga tilibizga xizmat etadilar. 90 ел дәвамында күпме легендар спектакльләр куелган. 1933 елдан бирле архивта сакланган уникаль афишалар 90 афиша дип исемләнгән күргәзмәдә тәкъдим ителде. Шушы гомер ичендә генә безнең театрыбыздан ничә артистлар килгәннәр һәм киткәннәр. Һәм һәрберсе аларның менә шушы бинада үзләренең җаннарын калдырып киткәннәр. Үзләренең уеннары белән һәм без күрми торган төрле җепселләр белән бәйләп киткәннәр. Һәрбер вакытның үзенең йолдызлары булган. Ләкин менә аларның берсен дә онытырга ярамый. Бик матур чараларның берсен ачып җибәрәбез. Афишалар күргәзмәсе. Без аларны бастырмадык да, ничек сакланганнар, шулай бүген сезгә тәкъдим итәбез. Кәрим Тинчурин театры кадерле тамашачыларына тагын да якынайды. Театрның туган көне уңаеннан сәгать дәвамында театр бинасыннан турыдан-туры радио эфир алып барылды. Тинчурин театры ул халык күңеленә кереп калган күчмә театр булып. Күчмә сүзе яхшы мәгънәдә. Чөнки халык безнең театрга килә алмаган халык, без театр белән халык янына барып күрсәттек спектакльләрне. Иң ерактагы авылларга, иң ерактагы районнарда. Менә шунысы белән безнең театрыбызның кыйммәте зур. Тарихи мизгелләр. Сәхнәдә Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов тантаналы рәвештә Тинчурин театры хезмәткәрләренә мактаулы исемнәр һәм медальләр тапшырды. Язучы Рабит Батулла 80-нче елларда театрның баш режиссеры булып эшләп алган. Театрга Кәрим Тинчурин исеме бирер өчен дә ул тырышкан. Бәйрәм белән котлыйм сезне, барыгызны да, тамашачыларны, халыкны. Бу бик зур бәйрәм. Мин баш режиссер булып килгәч, беренче эш итеп аңа Тинчурин исеме бирдерергә тырышып йөрдем. Ләкин баш тарттылар алардан. Имештер ул төрмәдә утырган, дип әйме. Әмәдәм Галимҗан Ибраһимов төрмәдә утырмадымы? Төрмәдә үтерелде бит. Ияли дигән исем бар институт Галимҗан Ибраһимов исемендә. Шуннан соң алар аптырап калдылар. Һәм Тинчурин театры булып китте бу. Һәм ул Тинчурин театры буларак озак еллар эшләсен. Озак еллар һәм татар халкы исән чагында Тинчурин театры яшәр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Республикабызда иң күп кеше йөрүш яраткан театрыбызны без дә юбилее белән котлыйбыз. Киләчәктә дә матур спектакльләре белән тормышыбызны ямьләндереп торсын. Миләүшә Гальфанова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.